Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта Искечә яшәп булмый, яңа комплекслар кирәк. Ютазы хуҗалыклары төзелешкә акчаны каян ала? Бер елга ике нигез ташы Теләче районында сөт елгасы кайчан агар? Һәр бункер ашлык акча булып кесәгә керә. Алдынгылыкның сере нидә? Бер гаиләдә өч фермер, Кишер Аксу авылыннан безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Әбиләр чуагы чын мәгънәсендә куандырды быел. Кояш нурларында алтынсу төсләргә кереп ялтыраган яфраклар адәм баласын сокланырга мәҗбүр итә, кәефен күтәрә. Мондый һава торышы аграрийлар өчен дә хәерхаклы. Кырдагы эшләрне төгәлләп куярга менә дигән мөмкинлек. Мәсәлән, Ютазы районының һәр хуҗалыгында диярлек төзелеш эшләре кайный. Кояшлы көннәр тимер-бетон эшләрен башкарырга да уңай. Төзелешләрнең күбесе терлекчелек тармагында. Кем белән генә сөйләшмә, искечә эшләп булмый диләр. Анысы аңлашыла. Әле төзелешнең чыгымнары да шактый бит. Димәк, керемнәре төзергә мөмкинлек бирә күрәсең. Заманча комплексларның бер елны беренче өлешен сафка бастырсалар, икенче елны икенче яртысын башкаралар. Күп җирдә хуҗалыклар финанс хәлләреннән зарланганда, монда ничек төзелеш алып барырга җөрьәт итәләр соң? Анысын үзләреннән сорашыйк. Тукай хуҗалыгы пар җирләреннән тыш барлык мәйданнарны да көздән эшкәртеп калдыра. Механизатор Рөстәм Абдуллин комбайнын куюга куәтле тракторы белән шушы эшкә керешә. Быел туфрак эшкәртү авыррак, ди ул. Бу төбәктә яңгырларның аз булуы нәтиҗәсе инде ул. Коры булгач авыррак бара инде. 11 гектар норма инде. Көнгә шул бер егермене сөрәбез инде. Тырышсак. Бу кырларны Тукай хуҗалыгы әле быел гына алган. Беренчедән, монда туфрак уңдырышлы санала. Икенчедән, мал саны да күп хуҗалыкта. Өченчедән, басуларның мәйданы зур. Хәзер заманча техникаларга нәкъ менә шундый мәйданнар кирәк. 60-100 гектарлы басулар уенчык кына аларга. Ә менә җәй уртасында яңгырларның булмавы уңыш күләменә бераз төзәтмәләрен керткән. Быел озимойлар зря әйбәт булды. Но әзрәк корылык булып алды, шунда безнең арпалар да начар булмады. Но яровой бодайларны куырды. Куырды, аларның зерно күп, ә натур вес юк. Вак бөртеге. Шуның белән әзрәк яровой бодайлар начаррак булды. Сабан культураларының көткән уңышны бирмәвен башка хуҗалыклар да дәлилли. Олпат җитәкчеләрнең берсе Сирин Галиев югары уңыш алу өчен тиешле булганның барысын да эшләгән идек, ди. Почти өч айга якын шушы самый бөртекнең тулган вакытларында, значит, яңгырлар булмады. Арпа, значит, бодай, язгы бодайлар уңышларны без көткәнне бирмәде. Менә кыенлыгы шунда. Ну, яңгыр булмагач инде терлек азыгы культураларда, күп еллык үләннәрдә, кукурузада без көткән уңышны бирмәде инде. Хәзер Ютазы районы хуҗалыклары карабодай суктыру белән мәшгуль. Уңышын уртача дип шөкер итсәләр дә, бәясе яхшы икән быел карабодайның. Шуңа күрә хуҗалыклар бу культураның мәйданнарын арттырмакчы. Аның бәясе ничә елга бер генә күтәрелеп ала шул. Анысын да онытмаска кирәк. В целом хак быел 30 сумга алабыз дип килүчеләр бар. Шуңа инде өмет бар инде. Фермага спонсорский ярдәм була инде ул карабодай. Ә төзелешкә дөрестән дә акча кирәк. Уңыш хуҗалыгы хөкүмәт программасы белән яңа сөтчелек комплексы төзергә тотынган. Быел 150 баш сыерга исәпләнгәнен ачканнар. Савым залы да эшли. Димәк, икенче якка 200 башлык тагын бер торак кирәк. Анысына декабрь аенда сыерлар кертергә ниятләре. Дөрес әйткәндә, чынлап та дояркалар җитми. Элекке иске төрле фермада инде бер доярка 30-35 сыер сауса, бүгенге көндә бу яңа комплекста бер доярка бер үзенә 80 баштан 100 башка кадәр савырга возможность бар. Шул сәбәпле инде без дояркалар булмау сәбәпле менә шул комплекслар төзүгә беренче чиратта шул сәбәбе. И комплекс төзегәч инде, во-первых, сөтнең дә үзгәреш нык сизелә, ул качество да, количество да. Шуның белән инде эшләгән дояркаларның хезмәт хакы да икеләтә артты бүгенге көндә. Ютазы районы хуҗалыкларында төзелеш кайный дидек. Бетон заводы аларның ихтыяҗын канәгатьләндереп өлгерә алмый икән хәтта. Җитәкчеләр үзара сөйләшеп, көндәлек бетонны бүлешергә мәҗбүр. Ансель Вафауллин хакында сөйләгәнебез бар иде. 2012 елда 100 баш терлек белән эш башлаган фермер ул. 8 ел дәвамында мал санын 800 башка җиткергән. Шул 8 елда 9 ферма, кайсын төзекләндердем, кайсын яңадан төзедем, ди ул. Хәзер Ансель дә иске фермалар белән алга барып булмый, комплекслар кирәк, ди. Узган ел комплексның бер өлешен эшләтеп тә җибәргәннәр. Иске ферма белән чагыштырганда отдачасы күбрәк инде, ике, ике тапкырга дип әйтәм. Хәзер сөтне 6300 гә җиткердек. Ул иске фермада шул ук мал белән 3400 сава идек. Безнең рационнар үзгәрде. Ну и содержание инде беспривизга күчтек. Шуның аркасында гына мин күрәм шул сөт артуын. Яңа торактагы сыерлар өчен рационны 40 литр сөт алуга исәпләп көйлиләр. Савылган сөтне Ульян өлкәсеннән килеп алалар. Ай саен 5 миллион сум аванс күчереп торалар, ди Ансель. Мондый заманча фермаларда җитештерүчәнлек тә югары, эшкә килергә теләүчеләр дә арткан. Бу фермаларда 800 баш мал, 14 кеше генә эшли бөтен фермаларда. Ул беспривизда булсак, 25 ләп кеше, кеше кирәк булыр иде. Әлбәттә, күләмле төзелешләр шактый чыгым сорый. 26 миллион сум хөкүмәт ярдәме бирелсә, 12 миллион сум кредит рәсмиләштергән. Калганы үзләре эшләгән акча. Сөт бәяләре үзгәрмәсә, комплекс үзен 2 елда аклаячак. Элеккеге фермалар яшь терлекләр өчен ярап куяр, ди фермер. Чираттагы тукталыш Бәйрәкә авылы. Монда да төзелешнең кызган чагы. Бөртек саклау бинасының берсен төзеп ашлык салганнар. Хәзер икенчесен каплап, түбәсен ябасы гына калган. Орлыкчылык белән шөгыльләнгәч, ашлык саклау биналарыннан башка булмый. Яшь терлекләр өчен төзелә торган комплекс сентябрьдә ишекләрен ачарга тиеш булган. Подрядчы оешмалар белән кыенлыклар булды. Хәзер эш озаккарак сузыла диделәр. Пандемия монда да үз төзәтмәләрен керткән, димәк. 10 мең тонна сусыл азык сыйдырышлы бер базны төзеп, анда бүген силос салалар. Янәшәдәге икенчесе дә 10 мең тонна сыйдырышлы булачак. Элеккечә итеп эшләп булмый инде хәзер. Бу теге эшләү графигын да боза, техникаларга йөрергә дә уңайсыз. Хәзер азыкның сыйфатына да бик күп нәрсәгә бу инде безнең элеккечә аркылы килә. Элеккечә эшләп булмый дип әйтәсем килә инде. Шуңа болар бик кирәкле объектлар безнең. Силос сенаж базы төзүче хуҗалыкларга да ярдәм акчасы каралган. Әмма аның күләме барлык хуҗалыкларга да бер төрле булырга тиеш түгел, ди Сирин Әхәт улы. Бер силосный траншеяга определенный бер сумма. Аның размеры зурмы, кечкенәме? Ул зур хуҗалыклар, мәсәлән, безнең хуҗалыклар урда кечкенә хуҗалык дип санамыйм инде, ул зур хуҗалык. Безгә кечкенә ямаларны күп итеп ясап ниткәнче, уйлаганчы, шуңа күрә менә без хәзер зурларны ясыйбыз инде. Бер ягына сенаж салабыз, бер ягына силос салабыз. Может, киләчәктә үзгәртерләр, но барыбер да бу мәсьәләгә әзрәк уңайрак карау кирәк дип әйтәсе килә инде. Шуннан башка без аны аңа карамастан төзибез инде барыбер да, потому что тормыш безгә шушыңарга мәҗбүр итә. Ну, аны ул вопроска, ул сорауга карасалар, инде уйлабрак карасалар, аны шулай эшләгәндә ул яхшы булыр иде дигән сүзне әйтәсе килә минем. Мәйданы белән чагыштырмача кечкенә булган Ютазы районындагы төзелешләр болар. Районда эре инвесторлар да юк. Барысы да үз көче белән бара торган хуҗалыклар һәм фермерлар. Финанс хәлеңне чамалап, аны дөрес юнәлештә эшкә җигеп эшләгәндә, мал санын да арттырырга, төзелеш тә алып барырга мөмкин икән бит. Иртә таңнан аларның капка төпләре умарта оясы кебек гөжләп тора. Тик торганнары юк. Салаватуллиннар турында күршеләре әнә шулай сөйли. Нишлисең, гаиләдә өч фермер булгач, тик утырып булмый. Узган ел әти-әнисе эшенә уллары да килеп кушылган. Яшь буын гаилә эшенә яңа фикерләр, яңа планнар да алып килә. Буа районының Аксу авылы үзенең яшелчә үстерү осталары белән дан тота. Халык теленә кишер Аксуы булып килеп кергән авылдан безнең репортаж. Аксуны яшелчәчеләр авылы дисәк ялгышмабыз. Халык телендә дә аны кишер Аксуы дип йөртәләр. Авыл кешесеннән тыш шушы юнәлештә хезмәт куйган аерым фермерлар да бар. Фирдүс Салаватуллин авылда туып үскән, колхозда эшләгән. Ә 2006 елдан үз эшен башлаган кеше. Бүген аларның гаиләсе 200 гектар җирнең 50-сендә бәрәңге, кишер һәм чөгендер үстерә. Фермерның тәҗрибәсе җитәрлек. Шуңа да карамастан, быел уңыш белән мактанып булмый, ди Фирдүс Салаватуллин. Балдагы жылларны сиптердек, 60 тоннага хәтле алдык бер гектардан. Быел бераз белмәдек погоданың киләсен. Шуның белән инде ни уңышка бәйле булды, су сиптерә алмадык, булган аппаратны куллана алмадык. Быел 30лар булыр микән әле, кишерне менә алып кына барабыз. Ул бит инде алдагы елларны 60ка хәтле чыкканы бар. Кишер 30, 31 гектардан 30 тонна чыкса, шөкер итәрбез дип торабыз инде. Аллаһтан сора, үзең тырыш, диләр. Киләсе елга су сиптерү җайланмасын урнаштырмый булмас, ди Фирдүс. Ни дисәң дә, сугару чыгымнары өстәмә уңыш бәрабәренә каплана. Ә бүген уңышның азрак булуына көенмичә, аны сату әмәлен кайгыртырга кирәк. Яшелчә саклау складлары бар аларның. Шулай да фермер үстергәнне көздән сатып җибәрүне кулай күрә. Язга хәтле саклый алмасак кишер чөгендерне, бәясе кышын гына үсми. Аның өчен кышын саклап чыгарга кирәк. Киләсе җәй, җәй, җәйләрдә арта, ул вакытта безнең мөмкинчелекләр юк ул вакытка сакларлык. Бәяләр күтәрелгәнче. Кырдан сату безнең өчен отышлырак. Сатып алучы бар. Малай, малай күпчелек ташый инде. Аннары күрше малае тоже яшелчә белән эшли, ул алып тора. Авыл хуҗалыгында берничә төрле юнәлештә эшләү файдалырак. Моны аграрийлар инкарь итмәс. Берсе уңмаган елны аның чыгымнарын башкасы каплаячак. Салаватуллиннар да үстергән игеннәрен кош-корт, мал-туарга ашату ягын карый. Ел саен күпләп каз алып үстерәләр, атлары да бар. Авыл кешесе асрарга тиеш, аты да, казын да. Һәрберсе булгач яхшы инде, булмагач кыен. Атлар инде безотходный производство кебек, кишерләр отход әйбер кала, барысын да бирәбез. Безнең итебез дә шуңа күрә кишер ашаткачтын итнең дә не сыйфаты тәмлерәк була инде, сусыл була. Авыл халкының үзәгенә үткәне көзге пычрак. Әле ул нәкъ менә уңыш җыйган вакытка туры килә. Яшелчә төягән йөк машиналарын икешәр трактор белән өстерәтеп чыгара торган булганнар. Көннәр суытканчы аяктан кунычлы итек төшмәде, диләр. 2013 елдан бирле кая гына моң-зарлары белән мөрәҗәгать итмәгән алар. Җирле җитәкчеләрнең дә даими рәвештә исләренә төшереп торганнар. Ниһаять, хәзер хуҗалыкка кадәр юл түшәлгән. Дөрес, авылның начар урамнары калган әле. Алары да озакламый хәл ителер дип өметләнә Аксу халкы. Моның өчен үзара салым акчасын җыеп, аны хөкүмәт тарафыннан арттыру белән дә яхшылап эшләргә кирәк. Ә салынган юл өчен авыл халкы фермерларга рәхмәт укый. Фирдүсләр бик тырышты инде бу юллар өчен. Алар инде күп җирләр инде Казанга да бардылар, Буага да бардылар инде, яздылар да. Менә инде, ниһаять, шушы юлларны безгә дә күрергә насыйп булды. Күршең бай булса, тавыгың тук булыр, дигән борынгылар. Кишер Аксуында бүген берничә фермер үз эшчәнлеген алып бара. Моның өчен сөенәбез генә, диләр Аксуда яшәүчеләр. Җир пайларыбыз арендага бирдек. Җир икмәкне дә китереп аудара, печәнне дә китереп аудара. Алланың рәхмәтләре булсын, исән-сау җирсеннәр, уңышларны исән-сау җыеп алырга насыйп булсын. Менә шул эшли. Эш шартлары ничек? Эш шартлары менә шулай эшлибез инде, җал итмичә эшләгәнебез юк. Түләве ничек? Түләве дә әйбәт, Аллага шөкер. Эш юк бит, менә монда килеп эшлибез, акча алабыз без. Әйбәттер дип уйлыйм мин. Үзе, үзебезнең менә нитеп карата әйбәттер дип уйлыйм. Каян барып аласың акча? Менә без пенсионерлар булсак та, безгә әзме күпме бу керем әйбәт. Менә шулай, үзләре дә эшли, авылдашларга да эш бирә Салаватуллиннар. Иңгә иңне терәп хезмәт кую җиңел, әлбәттә. Соңгы унъеллыкта фермерлар өчен хөкүмәт ярдәме арттырылгач, 2017дә Фирдүс абыйның хатыны Фирая апа да яңа эш башлаучы фермер булып теркәлгән. Әти-әнисенең хезмәтен күреп үскән Дамир да читкә китми. 2018 елда ул да фермер хуҗалыгы оештыра. Ә яшьләр, үзегез беләсез, бүтәнчә фикерли, яңа технологияләргә омтыла. Планнар алга таба без технологияне яхшыртмакчы булабыз. Безнең бүгенге көндәге технологияләр әле безнең элеккеге методлар белән эшлибез. Комбайн белән эшләргә мөмкин. Чәчкечләрне пневматический кулланырга мөмкин. Бездә механический чәчкечләр. Алар инде дөрес итеп, төз итеп орлыкларны салып, әйбәт уңышлар алырга мөмкинчелекләр туа. Яңа технологияләр кулланып, яңа төр сыйфатлы продукция җитештерә башлау теләге белән яна Дамир. Сыйфатлы товарны кыйммәтрәк бәягә сату турында уйларга кирәк. Ә зур сәүдә челтәрләренә керү өчен күләмнең зур булуы мөһим. Димәк, авыл халкы һәм фермерлар белән бер кооперативка берләшми булмаячак. Авыл хуҗалыгы, бигрәк тә аның игенчелек тармагы һава торышына бәйле. 2020 ел аграрийлар өчен кулай булды, сүз дә юк. Әмма барысын да явым-төшемгә генә бәйләп карарга ярамый. Игенчелекнең күптән сыналган технологиясе бар. Аны ничек итеп үтәү тулы бер командага бәйле. Быел бер гектардан уңыш алу буенча Зәй районы беренче урынга лаек. Җиңүчеләр арасында да иң-иңнәре була. Игенче комбайнчы Илдус Фатхуллин Татарстан президентының Дәүләт Советына еллык юлламасын җиткерү тантанасында да катнашты. Бу атнада хәбәрчеләребез Зәй районына барып, Илдус әфәнденең үзе белән аралашып кайтты. Ул бүген дә комбайны белән кырда, көнбагыш суктыруда катнаша. Югары уңыш үстерүнең сере нидә? Киләсе язмада без моның нечкәлекләрен ачыкларбыз. Зәй агрофирмасы комбайнчыларының бүген дә эшләре тыгыз, көнбагыш суктыралар. 887 гектарның яртысыннан уңышын җыеп алганнар инде. Уртача уңыш гектарыннан 26 центнер чыга, ди баш агроном. Агрокөч җәмгыятендә башка культуралар да яхшы уңыш белән сөендергән быел. Бөртеклеләрдән гектардан 55 центнер урожай җыеп алдык. 10696 гектардан 55 центнер уңыш чыкты. Чөгендер алабыз хәзер. Чөгендер уңышы бик әйбәт. Хәзер 60 процент җирне казыдык. 600 центнер урожай чыга гектарыннан. Бер культураларны җыеп алуга механизаторлар комбайннарын бүтән төрлесен суктырырга әзерли. Мәсәлән, Илдус Фатхуллин бөртеклеләрне үзе чәчә, үзе тәрбияләп үстерә һәм урак чорында комбайнга утыра икән. Аны чын игенче диләр. Бүген ул да көнбагыш суктыруда катнаша. Атна-ун көннән соң кукуруз әзер була. Пока менә шулай көнбагышта йөреп торабыз да инде, Алла бирсә, кукурузга чыгып китәбез. Алла бирсә, бер 12-15 мең сугарга настроение бар инде. Ничек кәеф булмасын, ул быел Зәй районының иң алдынгы комбайнчысы. Ярдәмчесе Зөлфәт Шәрифуллин белән алар 55 мең центнер бөртек суктырганнар. Былтыр кайткан яңа комбайнның үзенчәлекләрен өйрәнеп беткәннәр, күрәсең. Бәлки, беренче булуның сере шундадыр. Әмма ләкин адәм баласы үзе тырышлык күрсәтмәсә, андый нәтиҗәләргә ирешү мөмкин түгел. Иртәрәк килеп, комбайнны обслуживать итеп, обед ужиннарда туктамыйча, помощник белән алмашып эшләп, менә шулай эшләдек инде. Ватыласы җирләрен үзебез ремонтлап, шулай эшләдек. Илдус ярдәмчесе Зөлфәт Шәрифуллин белән инде дүрт сезон рәттән эшли икән. Эшкә иртәрәк барып соңрак кайтсаң, нәтиҗәсе була инде, ди Зөлфәт. Җәй көне йокланмаган йокыны кышка калдырып торасың инде ул чакта. Җайлы, Илдус абый белән без дүрт ел хәзер бергә эшлибез, дус, дус булып эшлибез, миңа ошый. Эшләгәндә алмашып ашыйбыз без. Баштан беребез китә, аннары икенчебез утыра, комбайн туктамый инде. Лишь бы эшләргә, эшләргә, куырга, суктырырга. Болай көч түгеп эшләүнең этәргече бар икән. Һәрбер бункерга кергән бөртек акча булып кесәгә керә. Ә күбрәк суктырсаң, премиясе дә ярыйсы, диләр игенчеләр. Зәй районының главасы сезон башыннан ук әйтеп киткән иде бит инде. 25 мең суксаң, 50 мең премия, 70, 35 мең суксаң, 70 мең дип, 45-тән артса инде 100 мең дип. Эшләгәнгә күрә түләве дә яхшы, шуңа да эшчеләр җитәрлек монда. Нык хуҗалыкта эшнең оештырылышы да югары дәрәҗәдә. Ә андый вакытта белгечкә дә, механизаторга да эшләве җиңелрәк, әлбәттә. Безнең агроном булып эшләүчеләр алар, по-моему, инде шул иртәдән кичкә чабучылар басуда. Конечно, эшләргә күңелле, сүз дә юк. Зәй районы соңгы елларда үсемчелектә лидерлыкны бирми. Быел да алар бер гектардан иң күп уңыш алучы район булды. Монда инвесторлары Агрокөч җәмгыятенең өлеше зур. Аңлашып эшләгәндә югары үрләр яулавы җиңелрәк, ди район җитәкчесе. 120, 110 килограмм туклыклы матдәдә ашлама кертәбез. Без аны менә физик хәлгә китергәндә өчкә, өч ярымга тапкырларга кирәк. Почти дүрт центнердан артыграк, значит, һәрбер гектар пашня, һәрбер сөрлек гектар сөрлек җирләре шул хәтле ашлама ала. Ә хәзер бит соңгы елларда, инде өч-дүрт елда без әле яфрактан тукландыру ысулын да кертеп барабыз бит. Элек инде без аны чөгендердә генә куллансак, җиде-сигез мәртәбә керәдер ик чөгендер арасына. Хәзер инде дүрт-биш мәртәбә бер бөртекле культураларга да куллана башладык. Узган елны, значит, терлек азыгы культураларына да куллана башладык. Тырышлыкның нәтиҗәсе дә бар. Мәсәлән, көзге бодай гектарыннан 63 центнер уңыш биргән. Бу очракта аның табышлылыгы да 100 процент дигән сүз. Шикәр чөгендере дә кимен куймый. 470 центнер уңыш белән сөендерә. Инде җитештергәненә тиешле бәя булсын да, хезмәтеңнең әҗерен күрергә язсын дип кенә телисе кала. Элегрәк без зур терлекчелек комплексларын эре инвесторлар гына төзи. Татарстанның аграр тармагына алар яңалык кертә дип сөйли идек. Хәзер күрәсез, эстафетаны мөстәкыйль яшәүче хуҗалыклар, фермерлар үз кулына алды. Теләче районы быел гына инде икенче шундый зур төзелешкә нигез сала. Аның беренчесе Алан хуҗалыгында булса, икенчесе Игенче хуҗалыгында. Җитәкчеләре бу эшкә исәпләми, анализ ясамый гына тотынмагандыр. Әгәр яңа комплекслар эшли башласа, җитештерү күләменең күпмегә артачагы да билгеле. Әмма анысын ук әйтергә әле иртәрәктер. Безнең халык тумаган тайга атланма, билен сындырырсың ди. Шуңа да сабыр гына төзелешнең тәмам булганын көтәргә кала. Шул ук көнне районда алдынгы комбайнчыларны җыеп та хөрмәтләделәр. Бу хакта тулырак Лилия Әхмәтгалиева әзерләгән видеоязмада. Теләче районы сөтчелек тармагына аеруча игътибар бирә башлады. Көз башында Алан хуҗалыгында 1000 баш мөгезле эре терлеккә исәпләнгән сөтчелек комплексы төзелешенә нигез салынган иде. Узган атнада исә Игенче хуҗалыгында да комплекс төзелешенә беренче таш салынды. Безнең хуҗалык бу эшкә инде берничә ел рәттән әзерлек әзерләнеп килә. Безнең башта бозаулар комплексы корпусы эшләнде, яңа туган бозаулар өчен, родильный ташланган сыерлар өчен эшләнде, таналар күп эшләнде. Һәм менә үз чиратында хәзер сөт комплексы 504 башка исәпләнгән сөт комплексы төзелә. Төзелеш эшләре икенче елга тәмамланыр дип фаразлана. Яңа комплекс өстәмә 12 эш урыны булдырачак. Механикалаштырылган бинада 24 сыерга саву залы исәпләнгән. Шулай ук яңа технологияләр куллану бер үк вакытта ике проблеманы хәл итәчәк дип көтелә. Кул көче кими, ә сөт күләме арта. Сафка баскачтан сөт җитештерү икеләтә артырга тиеш дип саныйбыз. Аларның безнең хуҗалыкның барлык экономик һәм агротехник чаралары шушы 1700-1800 баш терлекне тулысынча тукландырып торырлык мөмкинлеге бар. Авыл хуҗалыгында яңа технологияләр куллануның кирәклеген хәзер бөтен фермерлар да аңлый башлады. Бу бит әле җитештергән продукциянең күләмен арттыру өчен генә түгел, хуҗалыкларга яшь белгечләрне җәлеп итү өчен дә файдалы. Бүген яшьләрне яңа технологияләр кызыктыра. Моны үз чыгышында Линар Гарипов та искәртте. 30-га якын яңа тоже комплекслар планлаштырылган безнең 21 белән 22 елга. Шушыларда 30 меңгә якын савым сыеры кертелергә тиешле. Кормовой центрларга килгәндә, менә бу районда да ике яңа кормовой центр ачылып китте. Аларның результатлары да бик әйбәт. Менә Игенче комплексында да, Алан хуҗалыгында да зур кормовой центрлар ачыла. Республикабызда бүгенге көндә 19 кормовой центр эшли. Тагын яңа алтысы төзелеп килә. Бүген Теләче районында икеләтә бәйрәм. Яңа сөтчелек комплексына таш салынудан кала, районда алдынгы комбайнчыларны, механизаторларны һәм машина йөртүчеләрне бүләкләү тантанасы узды. Бәйрәм бик әйбәт, күңелгә ошый, бик әйбәт оештырганнар. Тагын ел да шулай оештырса бик әйбәт була. Чарада катнашкан эшчеләрнең һәрберсе үзләрен авыл эшенә багышлаган. Кемдер комбайн штурвалы артында 20, кайсылары инде 30 ел хезмәт куя. Мин үзем Олан хуҗалыгыннан бүгенгесе көндә Акрос 530 комбайнында эшлим инде. Эшләдек инде, уборканы төгәлләдек. 20 ел стажым инде комбайнда. Рифкать Шәфиков җир эше белән кечкенәдән таныш. Заманында колхоз рәисе дә, совхоз директоры булып та эшләгән ул. Эшмәкәр үзенең музеенда элеккеге эш коралларын, техник җайланмаларны туплап бара. Аның максаты яшьләрне тарих белән якыннанрак таныштыру. Аларга элеккеге икмәк игү коралларын күрсәтергә булдым мин. Монда инде шактый гына менә сукалар, ат чапкычлары, чәчкечләр, икмәкне ничек эшкәрткәннәр, шуларны бу экспонатлар инде безнең, мин моны җыям хәзерге буын яшьләренә, балаларына күрсәтү өчен. Ничек безнең әти-бабаларыбыз элек иген иккәннәр, хәзер бит инде игеннәрне җыеп алганны күрми дә калабыз. Районда урып-җыю эшләре дә әкренләп ахырына якынлаша. Нәҗип Хаҗипов быел уңыш узган елныкы белән чагыштырганда күбрәк дип белдерде. Былтыр уңыш күләме 65 мең тонна булса, быел 70 мең тоннага җиткән. Ел матур гына игенчелек буенча тәмамланып килә. Хәзер көзге кырышларын алып барабыз. Һәм инде уйлыйбыз, без аны үз вакытында тапшырып бетеребез, эшләп бетеребез дип. Хәзер кукуруз җыябыз. Аннан соң кыраулар төште. Сугарга дигән мәйданнарыбыз да шактый гына бар һәм көнбагыш җыеп аласы бар. Гомумән алганда бүген 70% төп эшне эшләп бетердек, зәвеше дип әйтәбез. Шушы ук алар механизаторлар, шушы ук комбайнлар барсы дагын, шуңа күрә менә вакыт табып, көне дә матур, алар белән җыйналып, сөйләшеп аларга һәм инде әйткәнемчә бүләкләп алырга дигән шундый фикергә килдек. Бүген нинди генә терлекчелек биналары төзелмәсен, яңа техникалар алынмасын, аграр тармакта иң кадерлесе эшче көчләр, белгечләр. Аларның хезмәтен вакытында күреп, бәяләп бару төп бурыч. Үзенең кирәклеген тоеп, белеп эшләгән кешедән генә югары нәтиҗәләр өмет итеп була. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сорауларыгыз, теләк тәкъдимнәрегез булса, безгә язып җибәрегез. Аралашып яшик. Авырмагыз, исәнлектә күрешергә язсын.